Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба койбір темалар турында. 6 миллион сумга якын акчасыз калган мошенниклар колунан ничек зыян күрмәскә. Октябрь бүтән дөнья күкрәк яманшы шаурулары белән көрәшү айы. Маммографияны кайда һәм ничек узып була? Флейталар, саксофоннар, балалайка, скрипкалар һәм башкалар. Беренче санлы балалар музыка мәктәбе үзенең фондын 36 яңа инструмент белән яңартты. Шолыл 6 миллион сумга якын акчасын югалткан мошенниклар башкаларның акчаларын урлауның яңа ысулын уйлап тапкан. Аларның схемалары һәр вакыт шандырырлык була. Мошенниклар кулыннан ничек зыян күрмәү турында хезмәттәшебез сөйли. Прекратите, пожалуйста, разговаривать с мошенниками. Здесь немножко осталось до этого, до ВТБ. Бу кадрларда Салихард хатын кызын полицейскийлар мошенниклардан коткарырга тырыша, ләкин уңышсыз. Пенсионер хатын үз теләге белән җинаятьчеләргә 700 мең сум тирәсе акча күчергән. Бу 1 ел элек булса да, шуннан бирле бер нәрсә дә үзгәрмәде. Әйтик, шоулда җинаятьчеләр 52 яшьлек хатынны алдаган. Общий материальный ущерб, который понесла Челнинка, составил 5 миллионов 600 тысяч рублей. Женщина решала свои мнимые финансовые проблемы 5 дней, прежде чем обратилась за помощью в полицию. Шул ук вакытта хатын банклардан кредит алган акчаны аферистлар счетына күчергән. Хокук сакчылары сүзләренә караганда, агымдагы елда IT технологияләр кулланып, 2000гә якын мошенниклар гамәлләре теркәлгән. Ялган тикшерүчеләрдән, ялган банкирлардан шалтыратулар көн саен килеп тора. Было несколько случаев, что поступали звонки якобы с каких-то банков, но в таких случаях я считаю, что не нужно сразу доверять свои данные, свои CVC-код, допустим, или имя, фамилию. Очень много звонков бывает, как будто из банка предлагают кредит. Я сразу говорю спасибо, мне это не надо, мне это не интересно. У меня все в голове знакомых номера. Ага, чужой. Я уже либо не беру, а если по нечаянности взяла, то я стараюсь сразу положить трубочку. Полиция хезмәткәрләре паспорт мәгълүматларын һәм финанс мәгълүматларын беркемгә дә хәбәр итмәскә киңәш итә. Әгәр дә мошенниклар кармагында эләккән очракта, кичекмәстән үз счетларыгызны блоклап, хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итегез. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Октябрь бүтән дөнья күкрәк яманшы шаурулары белән көрәшү айы. Медицина статистикасында гүзәл затлар арасында күкрәк яманшы шаурулары алдынгы урында тора. Ел саен 2 миллионнан артык хатын кызга яманшыш диагнозы куела һәм ел саен якынча 700 мең пациент үлә. Шуңа күрә сәламәтлек турында вакытында кайгырту бик мөһим. Маммографияны кайда һәм ничек узып булуы икәнлеген хәбәрчебез белеп кайтты. Шәһәр шифаханәләре янындагы күчмә маммографик комплекслары онкология диспансеры ярдәмендә башкарыла. Табиблар шул пациентларына шулай ук республиканың төньяк көнчыгыш өлешендәге 9 районга хезмәт күрсәтәләр. Маммография – это очень важный метод диагностики. Скажу, что он безопасный, низкодозовый. Старше 40 лет рекомендуется проходить ежегодно, некоторым раз в 2 года. Насчет списка годов вы можете обратиться к своим участковым медсестрам и уточнить. Гомуми диспансерлаштыру кысаларында да онкодиспансер белгечләре 11 меңгә якын тикшерү үткәргән. Анда 88 пациентның күкрәктә яман шиш авыруы расланган. 50 яшьтән 69 яшькә кадәр тикшерү программасы кысаларында 3 мең тикшерү үткәрелгән. Анда 17 хатын кызның анализ нәтиҗәсе уңай булып чыккан. При выявлении подозрения на злокачественную опухоль данной пациентке передается наш колл-центр, который имеется. Непосредственно колл-центр записывает уже пациентов на прием к онкологу нашему. Онколог проводит им уже пункцию, цитологически подтверждается, и уже в последующем проводится трипамбиопсия молочной железы с выявлением гистологического материала, и уже консилиум дальше определяет дальнейшую тактику пациентки. Татарстандагына 50 яшьтән 69 яшькә кадәрге хатын кызларның скрининг маммографиясе бушлай үткәрелә. Тикшерүне маммографик булган теләсә кайсы медицина оешмасында да узарга мөмкин. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Машина йөртүче урында хәлак була, кыз исән кала. Егетнең 25 яшьлек юбилеена кадәр бер атнадан артык вакыт калган була. Яршоллы Белоус поселогы автомобиль юлында үлем белән тамамланган юл транспорт һәлакәте булган. Авариядан соң Лада Гранта пассажирының нинди хәлдә булуы турында хәбәрчебез ачыклады.
Авария Йор-Шоллы Белаус бистәсе автомобиль юлының 4-нче чакрымында 23 сәгать 30 минутта була. Предварительно водитель, управляя транссредством в темное время суток, не выбрал безопасной скорость движения, не справился с управлением, съехал в кювет попутного направления, совершил наезд на дерево и опрокинулся. Тугай районы Юхиди бүлеге хәбәр итүенчә, машина йөртүче һәм аның пассажиры куркынычсызлык каешын эләктермәгән. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә алынган җәрәхәтләрдән 24 яшьлек егет урында ук һәлак була, ә аның 23 яшьлек пассажиры ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә озатыла. Пострадавшая поступила в больницу скорой медицинской помощи Набережных Челнов. Ее состояние оценивается как тяжелое. Врачи делают все возможное для сохранения жизни и здоровья пациентки. Транспортның үзенә килгәндә автомобиль җитди зыян күрә һәм металл калдыклары өеменә әверелә. Лилия Гатина, яңалыклар. Флейталар, саксофоннар, гүслә, балалайка, скрипкалар, беренче санлы балалар музыка мәктәбе үзенең фондын 36 яңа инструмент белән яңартты. Бу мәдәният милли проекты кысаларында эшләнгән. Музыка мәктәбенә 7 миллион 300 мең сумнан артык акча бүленгән. Бу акчалар нәрсәгә сарыф ителгән? Тулырак безнең материалда. Должен обязательно выстоять определенное время для того, чтобы струны не порвались. Музыка мәктәбе директоры яңа фортепианога куанып туя алмый, анда әле уйнарга ярамый. Ул транспортировкадан соң кулланылмыйча торырга тиеш. Ләкин Елена Силина укучыларны ничек өйрәтәчәген хәзер үк фаразлый. Бу көнгә кадәр алар заманча музыка кораллары турында бары тик хыялланганнар гына. Әйтик, совет фортепианоларының капкачы кисәк төшеп китә торган булса, ә монда ул салмак кына төшә. У нас есть инструменты, которые куплены были в 80-х годах. Это балалайки, контрабас. Они много раз реставрированы, много раз ремонтированы. Несмотря на это, они звучат, правда, конечно, не так качественно, как новые, но мы их все равно очень бережем, очень трепетно к ним относимся, потому что инструменты на вес золота. Музыка коралларын мәдәният милли проекты ярдәмендә яңартып булган мәктәп федераль һәм республика бюджетларынан 7 миллион 345 мең сумнан артык акча алган. Бу акчаларга 36 музыка коралы сатып алынган. 60 лет в школе, и, естественно, несмотря на то, что периодически пополнялись музыкальные инструменты, но на сегодняшний день износ музыкальных инструментов составлял 90%. Поэтому поступление новых инструментов было необходимостью долгожданной и очень нужной для наших детей. Яңа музыка кораллары арасында фортепиано, скрипка, саксофон, балалайка, баян һәм башкалар бар. Ләкин уен коралларына ихтыяҗ әле дә бар. Мәктәп директоры тагын бер фортепиано һәм концерт рояле турында хыяллана. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. 21 октября. Органный зал. Финалисты телепроекта «Голос». Эмиль Кадыров, Алла Рид и Шарип Умханов в вокально-театральном проекте «Голоса Градского». Bu men ismli ir-yangi konsert programmasi bilan estradaning ujirchisi Ilnat Farxulin Shollada 23 oktyabr Sara Sodiqova ismidagi konsertlar zali. Biletlar bileton.ru saytida. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Йор-Шоллы Sara Sodiqova ismidagi konsertlar zalında Salovat konsertlari 1, 2, 3 noyabr kunlarında 34 sezon tomosasi boshlana 19 soatda. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.